Саба спорт комплексында Татарстан Республикасының атказанган түзүчесе Фәргат Нәбиуллин истәлегенә республика күләм көрәш бәйгесе узды. Биредә 2009 елга һәм аннан кичерәк көрәшчеләр күләмдә бил алышты. Фәргат Нәбиуллин төзүче һәм көрәшче буларак тирән эз калдырган шәхес. Аның истәлегенә беренче тапкыр көрәш бәйгесе үткәрелде. Шигъри юлларны искә алсак, шагыйрь күрергә теләгән тик күрәсе иде, эше белән кеше булган, иң чын адәмне дигән кешеләрнең берсе иде. Ул чыннан да бик тырыш, принципиаль. Танылган төзүче истәлегенә көрәш бәйгесе оештыру очраклы түгел. Бил алышуны кечкенәдән яратып, чыныгу алып үсә ул. Олыгайган көннәрдә дә көрәшкә тугры кала. Үзебезнең милләт башыбызны, көрәшебезне үстерүгә бер шундый этәргеч булып торыр дип, егетләр, сезгә рәхмәт. Көрәш белән, милли төребез белән шөгыльләнгәнегез өчен беркайчан да ташламагыз. Энесе Нарат Нәбиуллин белән алар туганнар гына түгел, хезмәттәшләр дә була. Абыйсының тормыш сабаклары гел хәтерендә. İşte biz hanım bilen bir kaşandağın abi ini bulup işlemedik. Rukovatel hem onun buluşçusu, yedemçisi deyip tekinde şulay süreçtik, işledik. İşte benim turmuşundan sonra, saat 5'ten sonra bizim hoca abi ini turmuşu başlanayı. Бәйгегә республиканың төрле районнарынан 120-дән артык көрәшче килде. Тимершык авылынан Данис Хәнәфиев үзен көрәшче буларак танытып өлгергән дә инде, теләге монда да сынатмау. Birinci класстан бирле көрәшкә йөрим. Уңышлар бик күп. Беренче, икенче урыннар. Бил алышуда Динияр Хәсбиев, Артем Варламов җиңүче булса, Ринат Хәмитов, Румил Фатыйхов призер исемен алды. Көрәш кызык инде ул. Рәхәт көрәшкә. Фәргат Нәбиуллин истәлегенә республика күләм көрәш бәйгесен сабалылар елда үткәрергә җыена. Мөршидә Җиһан, Гөлназ Вахитова, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан.